Зейлелер хәрбилер өчен гуманитар ярдәм тутырылган тартмалар, копчыклар төяләр. Бу юлы «Газель» машинасы юлга кузгала. Махсус хәрби операция зонасына кирәк яракларны ешрак илтү өчен Зей халкы транспорт сатып алды. Мы отправляем уже третью машину. Весь груз в этой машине собран нашим народом города Заинска, Заинского района. Приезжали даже с соседних городов. То есть здесь загружено все то, что отработали наши граждане. Это называется народный груз, гуманитарка. «Газель» машинасы өченче тапкыр хәрбиләргә йөк илтә. Егетләр сорау буенча запасчислар, тәгәрмәчләр, генераторлар җибәрәләр. Азык-төлек, шәхси посылкалар, шулай ук хәрби госпитальләр өчен киемнәр, дарулар салынган. Гуманитар йөкне озату гадәттәгечә җиңү бульварында булды. Большое спасибо вам всем, наши дорогие. Значит, то, что вы неустанно продолжаете помогать, это бесценно. Я сам тоже езжу туда, знаю, разговариваю с ребятами. Ну и, конечно же, мы своими действиями, если поможем приближать нашу большую победу, это было бы хорошо. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында гуманитар ярдәм әзерләүче волонтерлар район җитәкчелеге җыелган. Йөкне район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин җитәкчелегендәге команда илтәчәк. Игелекле эшкә алынып, зур юлга чыгучыларга имин юллар теләделәр. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.